hürmetli konaklar, katnaşıcılar hem yaz güzeli belgisini öz itip, yaratıp girişi тамашашылар. Мы рады приветствовать вас на 9-м ежегодном межвузовском конкурсе красоты и таланта «Яз Гузеля 2017». Mene olar, köp güne sınavlar aşağı ötüp, Yaz Güzeli 2007 belgesinin finalına barıp жеткен güzel dallar kızları. Уважаемые гости и зрители сегодняшнего праздника, разрешите представить вам наших финалисток. Нигматуллина Ильина, Казанский государственный медицинский университет. Владимирова Адиле, Казан Давлет энергетик университеті. Халимуллина Дарина, Казанская государственная академия ветеринарной медицины имени Баумана. Шагиева Луиза, Казанский федеральный университет, Институт международных отношений. Сибгатуллина Сүмбіле, Казан Давлет энергетик университеті. Базиахметова Лияна, Казанский государственный энергетический университет. Гафкатова Гүзел, Казан Давлет энергетик университеті. Катина Гульнас, Казанский федеральный университет, Институт управления экономики и финансов. Батырханова Ойзиле, Казан федераль университеті. Лев Толстой исеміндегі филология һәм мәдәниятара багланышлар институты. И Сибгатуллина Наиля, Казанский национальный исследовательский технологический университет. Kızlarga tug'ilgan belgida o'qishlar tilimiz ham kuchli olqishlar ostida ularni sahna ortidan uzatamiz. Kızların işten pişken, bitemli ilişleri, oğuz itiriz sizler, bırınıdan kelgen yılan, unaklar silo bizler. Kullarında halkımızın milli rizalını çekişe, Oğuz'a kapıla şurdu varıp gideşe. Tatar halık aşları dünyalarda dam tutar, şeygen tılmış aşın aşap halık dillerin yutar. Beş kuvvet bir de kısты bayı eşinde bu satarı, süzde yılmanı aşasan duyup gidersin arı. İş pişmaklı, bulganға iş pişmak деп аталар. Діл етарлық bu ризықны бар халық та ярата. Кутырған қозлар подноста, табындарыбыз емі, тілдерін ütарлықлар, ашап қарағыз елі. Еліңге етарлық бауырсақ, әр бейреміз тілінде, болы, татлы bu ризықны ярата баршамызда. Kuş dilini bizde yarata, kişiler hem oğullar, onu sizge təqdim edem, oğuz etiniz dostlar. Babının iyi bizege, itli belir, zor belir, bismillah, tilek etip, oğuz etip, kurgemiş. Bizni Tatar milleti güveniye yarata, bu kunakçılık bilgisi kızlarına karata. Birinci dakika tuğan negizinde avaz soğar. Bu vakit terör bir nerse anlamasa da, emin olsun duyup, ata baba negizinde yaşi başlaydı. Enkeyimnin tuğan üskenciliğe merhametli bul, onu bulduralgan şey yarar, hürmet et. Ata baba negizini unutma degen sizlere, kaderime büyük direnden uyulup kalgan. Oğulga qaytkaşı beyim boşundan sebap böpken, bir kaşında üstürüne unutma, tuğan tilinde boğaların qaday edirsin gibi eydi. Tuğaçta İngiliz sıkışından işüde başlagan, bu hazırlık tarixi bulgan, 7 milyon halk söyleşken,
Ан дәрәҗәле 14 тел исәбенә кергән, иң авыр кимсетүләргә дә түзгән, баш имәгән, ғорур татар теленә мәхәббәтне кечкенәдән гаиләдә үк тәрбияләргә кирәк. Ризаетдин Фәхретдин бала чакта алган тәрбияне соңыннан бөтен дөнья халкы да үзгәртә алмас дип юкка гына әйтмәгән. Татар теле үзе бер тылсымлы теле. Без тел аша чын йөрәктән чыккан матур хисләребезне, күңел түрендә яткан тирән кичерешләребезне, хыялыбызда гәүдәләнә торган изге теләкләребезне белдерәбез. Ана теле һәр вакытта беренче урында булырга тиеш. Аның аша дөньяга ан белемгә юл ачыла. Ана теле бар кыдырәте, матурлыгы, нәфислеге, моңы белән җанга сеңә. Һәм үсә төшкәч, башка телләрнең дә кирәклеген, гүзәллеген аңларга ярдәм иткән. Әгәр кеше туган телен яратмаса, ул туганнарын да яратмас. Туган телем якты кояш сыман бар дөньяга яктылык, җылылык тарата. Тел тормыш чыганага белем чишмәсе. Тел ул бер зур кибет кебек, анда һәр кеше үзенә кирәклесен таба ала. Мин кайда гына булсам да, кайда гына йөрсәм дә, ана телендә иркен, яратып сөйләшәм. Без халкыбызның буыннан буынга күчеп килгән гореф-гадәтләрен, бәйрәмнәрен, йолаларын югалтмыйча киләчәккә алып барырга һәм милләтебезнең ошаган мәсьәләләрне чишүгә үзебездән зур көч куярга тиеш. Мине бүгенге көндә матур татар исемнәренең телдә дуслашып бару борчый. Бу телебезне югалтуга ишарә булып тора түгелме? Ә бит туган телене белмәү чып-чымананлык. Яз Güzel исеме лайык булганы өчен Гафасова Гүзел Ябирова. Номинация «Яз Гүзели 2017» достается Колбасовой Гузель, Казанский энергетический университет.